Үзебездә Татарстанда гына түгел, күп өлкәләрдә, республикаларда, чит илләрдә. Хәерле көн, тагын бер кат, кадерле дуслар, мөхтәрәм кунаклар. Рашид Ваһаповның тууына 115 ел тулуга багышланган очрашуда катнашучылар һәм аны оештыручылар. Сезне Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов, Дәүләт Советы хөкүмәте шәхсән үз исемемнән бу күркәм чара белән чын күңелдән котлыйм. Истә тотабыз, Аллага шөкер, менә шулай итеп җыелабыз. Былтыр бик матур итеп һәйкәл ачып җибәрдек. Хәзер ел сайын шушында күп кенә халык менә мин көтмәгән шул хәтле халык җыелырды. Килгәннәр киләсе елга оештыручыларга урындыкларны күбрәк кирәк монда оештырып китерергә. Нигә дигәндә күбесе өлкән яшьле кешеләр монда җыела. Рашид Ваһапов заманында аның белән очрашкан, күргән, аның җырын тыңлап үскән әби бабайлар, олы апа-абыйлар һәм бик шатланыч яшьләребез дә күп килә. От имени Раиса Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Миңнеханова, Государственного Совета и правительства нашей республики урыс теленә күчеп әйтәм. Нигә дигәндә, урыс халкы арасында да безнең шәхесебезне менә Рашид Ваһаповны бик яраталар иде. Аның җырларын тыңлап, аның җырларына җан тәнен биреп, сүзләрен мәгънәсен аңлап, күп милләтле, күп телле халкыбыз менә шулай берләшеп матурна яшәде һәм яшигә. Как говорится, всякая музыка идет от сердца и должна вновь дойти до сердца. Йөрәктән йөрәккә дигән сүз. Безмерная любовь к своему народу и творчеству через сердце стала основой жизненного пути Рашида Ваһапова. Рашид Ваһапов бала чагыннан татар халык буңларына гашыйк булган үзенчәлекле җырчы. Мәскәүдә татар опера студиясын тәмамлап, кайткан Татарстан филармониясы солисты үзенең көчле, матур тавышы, халык җырларын кабатланмас башкаруы белән тамашачы күңеленә әсир итә. Халык аны тиз арада үзебезнең сандугач дип атый, башлый. Үзебезнең сандугачыбыз. Татар телендә моң сүзе тирән мәгънә ия. Мәдди булмаган мәдәни мирасыбызга әйтеп бетергесез өлеш керткән Рашид Ваһаповны татар моңына асыл ташы дияргә мөмкин. Татар моңсыз яши алмый. Юк. Татар моңсыз яши аламыни. Татар күңеленә моң кирәк. Уел, Кара Урман, Галиябану, Зөләйха, Нурия, Райхан кебек татар халык җырлары, Салих Сайдашев, Мансур Музафаров, Җәүдәт Фәйзи һәм башка композиторларыбыз әсәрләре Рашид Ваһапов башкаруында шиксез моң дарьясына әверелә, кабатланмас рухи кичерешләр уята. Рашид Ваһапов смог поднять татарскую эстраду на высокий профессиональный уровень, стать достойным примером для подражания, кумиром для учеников и современных исполнителей. Посвятив всю свою жизнь избранной стезе, служению музыки, он объединил весь Советский Союз, и везде его ждали переполненные залы, восторженные зрители и слушатели. После его ухода из жизни теплые воспоминания остались в сердце каждого, кто знал и слушал его песни. Без алар арасында. Без бәхетле кешеләр. Күргән идек, тыңлаган идек, үзенең җырлаганын гомерлеккә истә калды. С глубоким уважением к его масштабной творческой деятельности в память о нем сняты фильмы, названы улицы, написаны книги, открыты памятники. Его именем названа национальная премия. Вот уже почти 20 лет проводится международный фестиваль татарской песни имени Рашида Ваһапова, а народная любовь с годами только крепнет. Büyük şairimiz Abdullah Tукай булай дип язган. Халык җырлары безнең бабаларыбыз тарафыннан
калдырылган кадерле иң бәһәле бер мирастыр. Әйе, бу кадерле мирас, кыйммәтле мирас. Һичшиксез җир хәзинәсендә халкыбызның җаны да, шау тарих авазлары да, бүгенге көннәр фәлсәфәсе дә чагыла. Татар музыка мәдәнияте искиткеч талантлы шәхесләр бай. Дөнья музыкасы тарихында тирән эз калдырган күп кенә мәдәният эшлекләре. Казаныбызда туган һәм иҗат иткән легендар җырчыларыбыз искә алыйк әле аларны да. Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова, Хайдар Бегичев һәм башка танылган моң ияләре татар халкының горурлыгы. Исторически так сложилось, тарихтан килә, что Татарстан является одним из центров музыкальной культуры не только Поволжья и Приуралья, но и всей Российской Федерации. В нашей республике реализуется множество крупных проектов в этой области, в том числе с активным участием тюркоязычных стран. С благодарностью хочу отметить подвижническую работу в этом направлении Общественного фонда татарской культуры Республики Татарстан имени Вагапова под руководством Рифата Ахмедовича Фаттахова. Мындау, халыққа көрінінде, орындықларыңыз деп зарланасың. Ештірабыз келесі елға, құршылмағыз. Всем вам весом ваш вклад в сохранение и приумножение общего культурного наследия, поддержку соотечественников, молодых талантов, развитие межрелигиозных культурных связей и межнационального согласия. В год национальных культур и традиций в РТ в Республике Татарстан это очень важно. Межнациональный мир и согласие, воспитание на традициях народов, проживающих в нашей республике. Оларның жырлары, теле, тарихы, биюі, киімі, ризығы. 170 түрлі халық яши, 173 түрлі халық яши Татарстанымызда. Тату, аңнашып, матур, міне ұлы байлы, халқымызға рахмет. Зор жүрәклі, кең жүрәклі кішілеріміз, кім генә булмаса, ничек кенә сөйләшмәсен, төрле диндә булса да, biz матур иттереп, аңнашып яшибез. Тагын бер әйтәм, бу байлык, фундаменталь байлыклар күп милләтле республикада. При поддержке фонда Вагапский фестиваль расширил свои границы, приобрел большую популярность как в нашей многонациональной стране, так и далеко за ее пределами, завоевав внимание гостей и зрителей в 56 регионах России и в 15 странах мира. Күп төрле илләрдә дә Рәшит Вагаповны бәялиләр, беләләр, истә тоталар. Отмечу, что мы продолжаем укреплять культурные связи с исламским миром. На этой неделе начинает свою работу Международный экономический Казань-форум, впервые проводимый в статусе федерального мероприятия. Хочу сказать, руководство нашей республики также придает большое значение продуктивному, межкультурному, межнациональному диалогу со странами Организации исламского сотрудничества. Поэтому программа форума в культурном плане весьма насыщена. Дорогие друзья, сегодня на эту сцену выйдут лучшие исполнители, чтобы отдать дань памяти и уважения легендарному певцу. Понятно, что среди выступающих есть и молодое поколение, а это значит, что наследство Рашида Вагапова не предается забвению, а будет жить в сердцах, голосах и, самое главное, в народной памяти. Иштурушыларга, катнашучыларга, сезгә һәм тамашачыларга чын күңелдән күтәренке рух, яңа кызыклы проектлар, иҗади уңышлар һәм онытылмаслык кичерешләр телим. Бик зур рәхмәт, шат күрешергә. Спасибо. Рәшид Вагапов фестивале Россиянең 60-ка якын төбәгендә, дөньяның 15 илендә булып, мәшһүр җырчының моңнарын халкыбызга ирештерде. Фестивальнең һәм фондның тагын бер күркәм эш юнәлеше яшьләрне үстерү. Никадәрле талантлы җырчы яшьләр Вагапов конкурсларында иҗади юллама алып, чын артист булып җитеште. Алар бүген барысы да милләткә тугры хезмәт итәләр. Шундый егетләребезнең берсе Рәшид Вагапов исемендәге фестиваль конкурсының гран-при иясе Алмаз Хөсәенов. Рәшид Вагапов репертуарыннан Әлфия дигән җыр яңгыра. Баянчылар халыкара конкурсларның лауреатлары Булат Хисмәтов һәм Илназ Дудкин.
Hozirda Qozonda Rashid Vahapovning o'z haykali bor. Büyük jırşığa baş eğer için, icad, turmuş turunda uylanıp, yol iter için şuşa iskitki şerahat urun, Qozonda Tatar jırşısına birinci heykel koyuldu. Bu sanat eseri hiç şeksiz boshqalarımızın bizagi bo'lib turadi. Söz Qozon shahri boshqarma komiteti yetakchisi o'rinbosari Güzel Ramzil qizi Sag'itovaga. Rahimsiz. Hayırlı gün, hürmetli milletdaşlar. Bugün şuşu jır bayramı, Mum bayramında sizi selamlarga bek şadbız. Elbette indi şehrimiz yetakçiligi Qozon meri İlsur Reis'undan da ihlas selamlarını yetkirem. Elbette bir seyte İldar abi Kıyamov, şundan da Qozonimizda şundayne barımızın da toplagan nindidir bir fikirge, hatta Rashid Vahapov ijatına, moğunağına tugul, Tatar jırına, dan jırlagan meydan barlıqqa kelüğüne biz bek şadbız. Elbette o özünden özü tumadı. Hem de şu heykelini barlıqqa getirüğüne eydep yürüyüşü elbette indi Vahapov fondu yetakçisi Rifat Ahmetullah Fattahovga zor rahmetlerimizni yetkiremiz. Çünkü mine şunday başlap yürüyüşler her bir işte gerek. Endi onun Tatar mirasına, Tatar icatına, Tatar sanatına kirtken ölüşü bahassiz hem indi biz mine şu bugün Almaz Hüseyinov gibi yaş jırçılarını görüp elbette sevinemiz. Çünkü elbette birinçilerden bo'lgan Vahapov, boshqalar, alarning buğuna, alar bugün de bizge, bizning yaşlarga moyak bo'lib tura. Hem indi mine şu moyaklarının şundan da oldu ikanin anlovchilarimiz bor bizning. Hem bizning şu elbette şulay ko'p jiyilgansiz ekan, demek siz de bugün yana jırlar eshittirga, Vahapov jırlarini eshittirga, mine opalar, abilarimiz ko'p. Elbette siz alarni tinglab o'sgan bo'lun. Hem mine şu jırlarning bugün saqlanuvi eng muhimi. Jırlar jırlana, yoshlar tarafından Tatar tili saqlana ekan. Demek biz kelajakka umid to'la ko'zlar bilan borishamiz. Rahmat sizga, bayram bilan. Bilgili institut o'qituvchilari ham studentlari Vahapov fondi ham Vahapov festivali choralarida aktiv qatnashib keladi. Hozir zo'r hurmat ham teran ehtirom bilan so'zni Qozon davlat madaniyat instituti rektori professor Roza Shayxaydar qizi Ahmadiyevaga beramiz. Xayrli kun, hurmatli Farid Xayrulovich, hurmatli Tatar xalqi. Sizni chin ko'ngildan bu motor bayram bilan qutlayman. Ham Rashid Vahapovich Vahapov ul bizning Tatar jırcısı. Ul bizning estradani professional yoqda negiz soluvchi. Ham bu yil bizning ustozlar yili, ham o'qituvchilar yili. Onun bizning shunday ustozlar ham siz xalq bo'lganda, ham onu esga olganda bizning shunday ustozimiz Rashid Vahapov gil bizning bilan bo'lacak. Hem onun jırları Galiya Banu, Doğan Atqanda, Rayhan, o'z ismimdan aytib o'tashim kerak. Men Boshqirdistonda muzikal kulyatni bitirganda men onun jırlarini jırladim. Rayhan ham Galiya Banu. Ana narsadan aytam, u butun bizning Rossiya ko'lamida onun jırları jırlay. Hammana Rifat Ahmetovich sizga chin ko'ngildan zo'r rahmat aytasim kelar. Mana siz aytasiz, O'zbekistonga da olib borasiz bizning shogirdlarimizni, ham mana bugun jırlagan bizning ustozlarimiz, ular bizning institutni bitirganlar, sizga chin ko'ngildan siz ularni ulu sahnaga bostirganingiz uchun chin ko'ngildan rahmat. Hem shunday ustozlar Rifat Ahmetovich bo'lganda, siz Tatar xalqi bo'lganda, bizning Tatar tili, Tatar jiri mangu yashar. Rahmat sizga. Rashid Vahapov Tatar sahnasida bek ko'p yangiliklar olib kelgan novator ijrochi.
Әйтик, халкыбызның кара-каршы дуэт булып башкару, җырлау алымын Рәшид Вахапов беренче булып профессиональ сәхнәгә күтәрә. Җавахирә Сәләхова һәм Рәшид Вахапов язмалары бүген дә бу төр сәнгатьнең классик үрнәге, эталоны булып саналырлык. Яшьләребез исә бу традицияләрне күркәм рәвештә дәвам иттерә. Монысы аеруча шатлыклы. Казан дәүләт мәдәният институты студенты Рөстәм Егоров һәм Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллияты студенты Илүзә Вәлиуллова. Зөләйха татар халык җыры Рәшид Вахапов репертуарында. Рөстәм Егоров, Илүзә Вәлиуллова. 2007 елдан башлап Рәшид Вахапов фонды яшь башкаручылар конкурсын үткәреп килә. Аның максаты инде әйтеп үткәнебезчә, милли җыр сәнгать өлкәсендә талантлы яшьләрне эзләп табу һәм зур сәхнәгә чыгару.
Быелгы конкурсна 170-тән артык гариза килүе, аның кирәкле милли мәдәни проект булуы турында сөйли. Татарстаннан тыш конкурста Башкортстан, Мәскәү, Кавказ, Түбән, Оренбург, Самара, Түбән Новгород өлкәләре һәм татарлар күпләп яшәгән башка төбәк һәм чит ил вәкилләре дә актив катнашты. Алар белән алга таба тулырак танышырбыз. Әлегә сәхнәгә жюри рәисе, Россиянең композиторлар берлегенең идарә рәисе, Татарстан Республикасы композиторлар берлеге рәисе, Абдулла Тукай исемендәге республика премиясе лауреаты, композитор Рәшит Фәһим улы Кәлимуллинны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле дуслар. Добрый день, дорогие друзья. Бүген без җыелдык зур бәйрәмгә. Рәшит Вагапов билгеле, ул бик танылган җырчы иде. Ул татар эстрадасын зур дәрәҗәгә күтәргән кеше. Аның җырлаган җырлары бүгендә халыкта истә. Халык җырлары булсынмы, безнең татар композиторларның җыры булсынмы, алар бүген бөтен танылган җырчыларның репертуарында абруйлы җырчы буларак аның истәлегенә һәйкәл дә бар, конкурс та бар. Зур эш менә безнең республика эшли бу мәсьәлә буенча, һәм Рифат Фаттахов бөтен бу элеккеге эшләрен ташлап, менә бу үз тормышын Рәшит Вагаповка багышлады. Шуңа күрә менә мин үзем дә горурланам, менә безнең халыкта шундый сәләтле кешеләр булганын. Җырчылар, композиторлар, язучылар, шәхесләр, рәссамнар. Мәсәлән, менә бу конкурста жыл сайын, менә мин башта бик үзем дә бик китмәдем инде. Конкурслар быел байтак. Ләкин менә Вагапов конкурсы, ул аерма тора. Анда менә җырчыларга бик ничек дип әйтим инде, алар өчен бик дәрәҗәле конкурс. Анда менә үзем дә менә жюридә уже менә берничә ел, мәсәлән, үзем дә аптырып кайвакытта шундый сәләтле балалар килә. Алар бит менә ничек дип әйтим, бер буын килә, китә, менә жаңа буында кемнәр килә. Безнең эшендә бу бик җаваплы әйбер. Шуңа күрә менә быел да, узган җылы да бик сәләтле яңа җырчылар килде. Менә сез мәсәлән безнең халык аларны жаратып тыңлар дип уйлыйбыз. Шуңа күрә менә минем фикерем шундый, бу конкурста булсын, менә безнең сәләтле танылган җырчыларыбыз да безнең халыкта истә калсын. Ул менә бүген әйтеп киттеләр. Илһам Шакиров та, Хайдар Бегичев та, Альфия Абзалов һәм башкалар. Без горурланабыз алар белән. Без аларны истә тотабыз. Аларның репертуарындагы җырларны җырлыйбыз. Шунда әйтәсе килә, киләчәктә менә шундый бик матур конкурслар, лауреатлары, концертлары Казанда гына түгел, безнең республикада да концертлары булса, бик әйбәт булыр иде, Рифат дустым, шулай бит. Дорогие друзья, перехожу на русский. Я очень рад, что вот сегодня здесь с вами, на своей родине. И я горжусь тем, что я родом из Татарстана, из Казани. И я всегда стараюсь находить время бывать здесь. Нахожу время, чтобы сидеть на этом престижном конкурсе имени Вагапова. Вот. И я очень радуюсь, когда среди нас появляются талантливые ребята, которые несут свое искусство не только для жителей татарского народа, проживающих в Татарстане, но для жителей всего Татарстана и для представителей татарского народа и в других регионах нашей большой страны. Недавно вот был за рубежом
И слышал сожаление одной девушки, которая хотела принимать участие, живет в Испании, на конкурсе имени Рашида Вагапова. Ну вот я ей посоветовал, говорю, ну на следующий год обязательно приезжайте. Поэтому, дорогие друзья, поздравляю вас с праздником, Бәйрәм белән сезне, дуслар. Быелгы конкурста уңышлы чыгыш ясап, лауреат исеменә лаек булган яшь җырчы, Казан дәүләт консерваториясе студенты Динар Шәрәфетдинов җырлый. Җәүдәт Фәйзи башмагым спектакленнән Галимҗан ариозасы, Рәшит Вахапов репертуарыннан, концертмейстер халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Зәйнуллина. Динар Шәрәфетдинов, Айгөл Зәйнуллина. Безнең бәйрәмдә бик җырчыны үз күзе белән күреп калган шәхес катнаша. Шушы тәэсирләр нигезендә ул Рәшит Вахаповка багышланган поэма һәм Умырзая дип исемләнгән пьеса да иҗат итте. Шул рәвешле данлыклы шәхеснең театраль образы да тудырылды. Россия дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның халык шагыйре һәм Габдулла Тукай премиясе лауреаты Ринат Харис. Рәхим итегез, Ринат абый. Хөрмәтле дуслар, җыр һәм күңел бәйрәмебез, Рәшит Вахапов исемендәге бәйрәм дәвам итә. Шул мөбарәк булсын. Матур тавышлылар җирдә бик күп. Матур йөрәклеләр аннан да, ләкин кеше җырчы булып туа анасыннан түгел, Аллаһтан. Татарның да узын язмышларын бизәгәндер төрле дәврдә даһи җырчылары тавышы һәм хәзердә бардыр җырчыларның гариш катларына ашканы, алар исемлеген безнең чорда
Рәшид Ваһаповлар башлады. Илһам, Хайдар, Идрис Газиевлар күтәрделәр җырны югары. Шак талпынса, татар дөньясыннан киңрәгенә бәреп чыгарлык. Бәлки Рәшид үзе үк һәйкәлдер. Моны аңлатырлык юл кыска. Шунысы хак. Татар җыры өчен ул иң затлы биек пьедестал. Һәм ул пьедестал менә безнең каршыбызда, һәм аның өстендә бронза Рәшид Ваһапов тора. Ул безнең татар җырына үрнәк. Татар җырчыларына, яшь җырчыларына басып менәр өчен, таянып менәр өчен таяныч. Ул безнең күңелләрне яктырта торган, татар җырын дөньяга тараткан бер билге. Яшә Рәшид Ваһапов! Яшә татар җыры! Яшә татар шигыре! Син яшәсәң, сез яшәсәгез, без дә яшәрбез. Рәхмәт. Рәшид Ваһапов исемендәге татар мәдәнияте фонды җитәкчесе, Татарстанның һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Муса Җәлил премиясе лауреаты, фәлсәфә фәннәре кандидаты Рифат Әхмәт улы Фәттахов. Аның да бүген әйтер сүзе күптер. Рәхим итегез, Рифат. Хәерле көн, хөрмәтле Фәрит Хәйруллович, хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле җыр сөючеләр. Әлбәттә, бүген монда миңа бик күп тәнкыйть яңгырады инде, урындыклар аз дип, моны Фәрит Хәйруллович та әйтте, килгән тамашачылар да әйтте. Инде минем иң зур теләгем урындыкларның аз булуы безнең бүгенге чараның иң зур кимчелеге булсын. Сезгә бик зур рәхмәт. Без шуннан да бүгенге чара эш көне, эш вакыты бу кадәр күп халык җыр дип уйламаган идек. Бик зур рәхмәт килгән тамашачыларга. Әлбәттә, бүген минем күңелемдә ике генә фикер һәм ике генә хис. Беренчесе рәхмәт хисе. Менә чыннан да узган елны безнең Казаныбызда, Татарстанның үзәгендә, татар халкының мәркәзе булган Казан шәһәрендә һәм Казаныбызның нәкъ тарихи үзәгендә Рәшид Ваһаповка лаек шундый мәхәббәт, мәгърур һәйкәл ачылды. Инде быел Рәшид Ваһаповның 115 еллыгы да зур киң кулаш белән бара. Казаныбызда башланды, бүген бара. Әле безнең җәй көнендә алар дәвам итәчәк. Алай гына түгел, Рәшид Ваһаповның якташлары, Түбән Новгород татарлары 2023 елны үзләренең туган ягында Рәшид Ваһапов елы дип игълан иттеләр. Һәм мин шулай уйлыйм, безнең әле бу чаралар Мәскәүдә, Уфада, май аенда Санкт-Петербургта булачак. Көз көне Баку һәм Ташкентта булачак. Алай гына түгел, мин зур канәгатьләнү һәм рәхмәт хисләре белән билгеләп үтәсем килә. Рәшид Ваһапов мирасын барлау, исемен мәңгеләштерүгә безнең республикабызның шәһәр һәм районнары бик актив кушылды. Мәсәлән, бер генә мисал, 5 майдан 7 майга кадәр Яшел Үзән районында Рәшид Ваһапов көннәре үтте. Һәм менә Яшел Үзән районында шул 3 көн эчендә Рәшид Ваһаповка багышлап 22 чара үткәрелде. Бу бер районда. Рәхмәт. Бу инде татар дөньясында Рәшид Ваһапов елы бара дигән сүз. Хөрмәтле Фәрит Хәйруллович, безнең бу фестивальгә шул кадәр хөрмәт, игътибар белән каравыгыз өчен бик зур рәхмәт. Инде сез беләсез, 2004 елда без бу фестивальне башлап җибәргән идек. Сез аңа хәйр-фатиха бирдегез. Менә безнең бүгенге чараның тагын бер әһәмияте бар. Бүгенге чара белән Рәшид Ваһапов фестиваленең 19-нчы концерт сезоны төгәлләнә. Димәк, сентябрьдән без Ваһапов фестиваленең юбилей сезонын, 20-нчы концерт сезонын башлыйбыз, Алла бирсә. Бик зур рәхмәт сезгә, Фәрит Хәйруллович. Рәшид Ваһаповка, милли мирасыбызга, милли мәдәниятебезгә шул кадәр зур хөрмәт, ихтирам өчен мин сездән, Фәрит Хәйруллович, безнең хөрмәтле җитәкчебез, рәисебез Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка,
Татарстан хөкүмәтенә, Татарстан мәдәният министрлыгына рәхмәтләребезне җиткерүегезне сорыйбыз. Әлбәттә, без узган ел бу һәйкәлне бик тырышып ачтык. Казан шәһәре мэры Илсур Рәисович Мершинның Казан шәһәре хакимиятенең бик зур хезмәте өлеше булды. Аны без беләбез, үзәл бик зур рәхмәт сезгә. Икенче әйтәсе фикерем ул минем горурлану хисе һәм өмет хисе. Менә без кай вакытта, соңгы вакытта борчылган булабыз, елаган булабыз, татар теле бетә, татар мәдәнияте бетә, татар халкы бетә. Рәшид Вахапов фестиваленең быелгы конкурсыннан соң мин ничего подобного дип кычкырасым килде. Быелгы конкурска бик күп 170ләп кеше килде. Профессиональ конкурс өчен Рәшид Хакимович әйтте, бу бик зур сан ди. Хәтта ки профессиональ халыкара конкурсларга да 200-гә генә якын гариза килә ди. Анысы бер, әмма ләкин быелгы җиңүчеләр арасында шул кадәр күп талантлы яшьләр. Мин бу конкурстан соң тагын шундый фикергә килдем, шундый нәтиҗә ясадым. Безнең татар җыр сәнгатенә, татар мәдәниятенә тулы бер яңа тулкын килә. Бу бик тә күңелле. Бу димәк безнең Рәшид Вахапов мирасы дәвам итә дигән сүз. Бу Рәшид Вахапов эше дәвам итә дигән сүз. Бу безнең халкыбызның киләчәгенә күңелебездә зур өмет, ышаныч бар дигән сүз. Бәйрәм котлы булсын, рәхмәт, бик зур рәхмәт сезгә. Фестиваль конкурсының горурлыгы беренче конкурста беренче дәрәҗә лауреат исемен яулаган. Бу ел инде үзе жюри әгъзасы булып җырчыларга бәя биргән егет. Башкортстанның атказанган Татарстанның халык артисты Рөстәм Асаев. Бүген ул бәйрәм сәхнәсендә Салих Сәйдәшевнең үлемсез җырларыннан берсе яңгырар. Без кабызган утлар. Кандыр буе музыкаль драмасыннан Монтёрлар җыры. Рөстәм Асаев. Biz kavuzgan utlar sürmez ağır habercilerde. Biz kavuzgan utlar yaktı yanar hizmet ilinde. Biz kişi almadan, yok para vurmadan, biz şin almadan, dıştan durmadan. Bizden bayraklar, kutlular var, hizmet eylemin. İş üstünde gürlemüyseniz, asırlarını yılda ülkemiz. Şırgıttan yapı kılıçtay üzülseniz mıdır şolay, üzseniz. Biz kavuzgan utlar sürmez ağır habercilerde. Biz kavuzgan utlar yaktı yanar hizmet ilinde. Bizden bakşalar, şeşek adalar, ilk ürküşü. Bizden gülgüller, utta yanalar, zor emelişi. İş üstünde görmedüyseniz, asırlarını yılda ülkeniz. Şırıktan yapı kılıçtan üzülseniz mıdır şolay, üzseniz. Şırıktan yapı kılıçtan üzülseniz mıdır şolay, üzseniz. Rüstəm Asayev. Бик зур рәхмәт. Хәерле көннәр, хөрмәтле искитмәле тамашачылар. Рәшид ага Вагаповны хөрмәт итеп килгәнегез өчен барчагызга да бик зур рәхмәт. Һәм инде мин жюри әгъзасы буларак яшьләргә, быелгы яшьләргә дә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Алар бик талантлы булган кызлар, егетләр быелда килде конкурска. Һәм аларга да озын иҗади матур юллар теләп каласы килә. Бик зур рәхмәт. Яшәсен Рәшид Вагапов фестивале. Яшәсен талантлар. Бик зур рәхмәт сезгә. Күренекле татар әдибе Фатих Әмирхан болай дип язган. Китерегез миңа чәчәкләр.
Аларның башык серенадасы, йомшак һәм хыялый җәелә торган исләре миндә түзә алмаслык бер теләк, бәхет, гыйшык теләге тудырсыннар. Сез беләсезме, музыка нәгъмәләре, ягъни мотивлары белән чәчәкләр хуш исләре арасында гаҗәеп бер танасып, ягъни бәйләнеш бар бит. Китерегез миңа чәчәкләр. Фатих Әмирханның бу сүзен Рәшид ага Вахапов авызыннан да табигый рәвештә ишетер идек кебек. Шулай дип, бөек җырчыбызга чәчәкләр салу мизгеле җитте. Бу чәчәкләр Рәшид Вахаповка Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрид Хайрулла улы Мөхәммәтшиннан.
Алпар төркеме. Konsertimizda Insaf G'anibayev davom etdi. İlyas Avhadiyev ismidagi Qozon muzika kulliyati. Yangi Qora O'rmon Rashid Vahapov repertuaridan. Bayanchilar xalqaro konkurslar laureati Bulat Xismatov ham Ilnaz Dudkin. Insaf G'anibayev. Insaf G'anibayev. Рисана Хантемирова жырлый. Алабуга мәдәният һәм сәнгать күллиятеннән. Дим-дим Рашид Вахапов репертуарыннан. Jile
Гөлсәнә Хантемирова. Салих Сайдашев Рашид Вахапов иҗатында иң төп урын алган композитор. Аларны һәм иҗади, һәм шәхси дуслык берләштергән. Салих Сайдашев үзе дә Рашид Вахаповны җырчы буларак югары бәяләгән. Әйтик, 1949 елда бөтен ил буйлап Салих Сайдашевның авторлык концертлары уза. Оркестрга бөек композитор үзе дирижерлык итә һәм бу гаять җаваплы гастрольгә Салих Сайдашев төп җырчы итеп нәкъ менә Вахаповны сайлый. Салих Сайдашев һәм Рашид Вахаповның уртак иҗат җимеше булган әсәр яңгырый Биби Сара. Салих Сайдашев музыкасы Әхмәт Ерекәй сүзләре. Бу әсәрне быелгы конкурс җиңүчеләренең берсе Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллияты студенты Әдилә Зиннатуллина башкара. Җиңүчеләрнең урыннарын соңрак әйтербез, әлегә җыр тыңлыйк. Концертмейстер халыкара конкурслар лауреаты Айгөл Зәйнуллина. Әдилә Зиннатуллина. Фестивальнең бар иҗади гомере дәвамында башка милләт вәкилләре дә татар җырларын теләп башкара килде. Конкурсларда катнашып, җиңүле урыннар да яуладылар хәтта. Сәгатьнең теле бар халыкка да аңлаешлы, музыканың чикләре юк дип сөйләшәбез бит. Һәм дөрестән дә шулай икән. Быелгы конкурста да бу традиция төгәл үтәлде. Цуй Синьхан, Кытай егете, Казан дәүләт консерваториясе студенты. Синең өчен Sense
Суй Син Хан. Қытай тілі ауыр дилер, бір деген аңлашылады. Чен Сини. Нәжип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясе, Қытай. Иртәнге җыр. Zini. Hürmetli tomoshabchilar, dünyada Yezid degan bir millat bor. Big boy tarixli, big unikal o'zgachalikli madaniyatga ega bo'lgan xalq. Amiron Shamoyev mana shu xalqning bir vakili. Ul Najib Җиһанов ismidagi Qozon davlat konservatoriyasi studenti Pitigorsk shaharidan. Chin muhabbat muzikal dramasidan Adrian Dengiz. Hey!
Әмиран Шамоев. Рәхмәт дустым. Әле генә чыгыш ясаган Кытай студентлары һәм Әмиран Шамоев, өчесе дә Татарстанның халык артисты Клара Әкрәм кызы Хәйретдинованың укучылары. Без Клара ханымга рәхмәт белдерәбез һәм иҗади уңышлар, сәламәтлек телибез. Бик зур рәхмәт сезгә, Клара ханым, бу бик зур һәм катлаулы хезмәт. Концертыбызны исә инструменталь музыка белән дәвам иттерәбез. Зилә Гайнуллина чыгыш ясый. Ильяс Әүхәдиев исемендәге Казан музыка күллиятеннән. Скрипка. Синең исемең җырда. Рәшит Вахапов җырларыннан Попури. Аян партиясен Айбулат Харисов алып бара.